Мәскәүдә без башлап 5 ел элек барлыкка килдек һәм башкортларны, Мәскәү башкортларын бында килгән яшьләрне, талантлы, иҗади кешеләрне туплау буенча 5 ел буена эшләр алып бардык һәм мәдәни үзебезнең башкорт мәдәниятен таратырга зур эшләр эшләнәк. Һәм бүгенге көнгә башкортлар күбәйде, Мәскәүдә бик күпләп алар килделәр һәм безгә тартылалар дип уйлыйм. Менә бүгенге тулы зал был шул турында һөйләй. Был бик яхшы хәл. Иң мөһиме иҗади төркемнәр күбрәк була башлады. Без ошо вәкиллектең бинаһында 5 ел буена эшләйбез. Ошонда асылу тантанаһын үткәрдек һәм бына 5 еллык юбилей кичәен ошо бинала үткәрәбез. Без аларга бик рәхмәтлебез. Как депутат Государственной Думы от Республики Башкортостан, как председатель Московского землячества, я в первую очередь хотела бы отметить тот весомый вклад, который вы вносите неизменно в сохранение и развитие нашей башкирской национальной культуры. Ваши яркие неординарные выступления, запоминающиеся, оригинальные, всегда привлекают внимание и помогают нам формировать имидж Республики Башкортостан за пределами самой республики. Благодаря тому, что вы неизменно принимаете участие в московском Сабантуе, в акции «Бессмертный полк» и многих других мероприятиях по линии полпредства, вы помогаете нам сплотить наших земляков и донести культуру Республики Башкортостан до гостей столицы, гостей из других регионов и даже других стран. Поэтому в этот день я от всей души вас поздравляю. Я желаю вам неизменного вдохновения, радости творчества. Я желаю вам сил, крепости духа и улыбок. И чтобы все ваши самые благородные, самые яркие, самые интересные проекты всегда претворялись в жизнь. Поздравляю вас. От всего сердца хотела бы вам вручить официальное благодарственное письмо. Благодарственное письмо вручается башкирскому фольклорному коллективу «Актирме» за большой вклад в сохранение и развитие башкирской национальной культуры. Так, Путин Алтын, наверное, вам. Миңа концерт шул кадәрле ошады. Минемчә, бу концертның нигезендә Идегәй дастаны ята. Чөнки Идегәй дастаны нигездә бит ноғайларның аның төрле вариантлары бар. Татар варианты, ноғай, башкорт варианты. Һәм аны шул кадәрле матур итеп эшкәрткәннәр, музыкага салганнар. Һәм ул милли рухны, башкорт милли рухын күтәрә. Формалаштыра. Менә мондай әйберләр безгә татарга җитми. Менә шул турында уйлап утырдым мин. Чөнки һәр кешегә нинди генә фикер булмасын, музыка аша бөтенләй икенче төрлек кешегә үтеп керә. Җанына үртеп керә. Менә мондай әйбер мин татар коллективларында бик сирәк миңа очрый. Шуңа күрә мин монда бер яктан сөенеп утырдым башкортлар өчен. Икенче яктан киенеп утырдым, чөнки бу бездә бик сирәк. Менә булмаган җирдә дә милли рухны тәрбиялый беләләр. Башлары эшли. Менә безгә
mine bu ay bir jitip bitme. Mine şol bir şey. İsemmisiz muhterem tamaşaçılar. Mine Aktigmenin Moskova Tatarlar Ştabına kelip, uylamaganda kütmegende Aktigme ansamblinin yibilik konsertini elektik. Bik rahatlanıp qarab oturduk. Rahmet, bik tırışıp hazırlanganlar. Elbette Moskova bitinde Uy şaharında özünün tilini, urf adetlerini, milli munlarını, milli müzikini saklap yaşağı konsert tügül. Rahmet, tırışalar, bizlerin saklılar, milletimizin saklarga tırışalar. Rahmet alayga. Vakit yeter saltırlana, dağla yerden kılgana. Vakit yeter saltırlana, dağla yerden kılgana. Her bir yerde dankadana, başkortun dıngına. Her bir yerde dankadana, başkortun dıngına. Tut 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 deri tatay nayım. Tut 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 deri tatay nayım. Hadi tala tut deri tatay nayım. Hadi tala tut deri tatay nayım. Appa gidip ses kalkan, bayıl ses kendini uylayım. Appa gidip ses kalkan, bayıl ses kendini uylayım. Appa gidip olur kumber birinin hediye fırlayım. Appa gidip olur kumber birinin hediye fırlayım. Tut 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 deri tatay nayım. Tut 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 deri tatay nayım. Başkırtlarına şulay işen şanget kolektive bir edebiyat yazılar Mia bir şadı ol direkt tepatira geçti. Biz milletin saklağı, an telin saklap kaldı. Onlar dur rol kirtelerde de bu ilimmin. Şöyle bu gastan filme uyuşturucularga biz dur rahmet. Hayırlı gün, men Kırmızı Narışınya. Moskova қаласында инде bir yılmın. Munda küsüp kelgес Aktirme gruppa bilen tanıştım. Uga tiklem әле мен Aktirme турасында төрле язмалардан гына билейнем. Bir yıl элек мен улар менен реально танышырга мөмкинчилик булды. Үзем бұл группага 4 ay йөрүнем һәм уларның концертларында катнаштым. Бұл группа менің үшін бик якын, онда менің менен бірге рухияттан бірге булган халық йыйылган. Бүтәһеле башкорт рухы дип янып яшәйдер. Башкорт телен күтәрәләр, башкорт милләтен күтәрәләр һәм улар безнең башкорт милләтен Москва каласында гына түгел, бөтен Россия буенча һәм даже милләт аша милләт арасында булган төрле мероприятияларда катнашып, башкортларны күтәрәләр. Улар Төркиядә булып кайттылар, бик матур итеп сыгыш ясап кайттылар. Һәм киләсәктә бу төркемгә зур уңышлар теләйбез. Һәр вакытта шулай актив булып калсыннар. Башкорт яне танытып яшәһендер. Bakır bulma başım güzel, bakır yerine bakır bul.
Сафина Лейля. Мен Башкортстандың Нуриман районы Ишмурат ауылынан болам. 2 ел ярым Актирме коллективына йөрөйм. Коллектив та безнең бик шундай егәрле, әүде хатын-кызлар йыелганбыз һәм егетләребез дә бар бернисә. Шул тиклем куанычлы, шул тиклем рәхәт шунда кеше арасында катнашып йөрүе. Шуңа күрә инде күңел өсөн, халкым өсөн дип йөреп яткан бар. Бұл Актирмені былтыр 16 февраля таныштық. 1 ел как раз почти была инде. Былтыр біздің юбилейный день вывода был 30-летие. Сон сақырғайынлар Лираға. Сон берлі неразрывный любой байрамда біз бірге инде. И Шаймуратов генерал, и 9 мая бірге болдық поклонныйда. И бірге болдық Красный площадьта. Шаймурат yerine yırlap öttük indi. Şuna öyleyim de her vakit birge bulabız indi. Onlar bizim ruhtu gütere, bizim tilde iska türlü tradisiya indi. Şuna ben görüşmem, YouTube'da karayım, görüşsem bulay karayım indi, birge bulabız indi. Халмағыт, менің исем Айтуған бола. Фамилиям Бальмухаметов. Мәскәүдә 2 ел торам. Центр оперного пения имени Галины Вишневскийда белем алам. 2 курста. Шулай. Үдем Башкортостандан учалла тудым. Һәм башкорт рухы минең уже бәләкәй сакта яшәй. Күңелемдә, йөрәгемдә. Минең әсәем башкорт теле укытучысы Нефтекама каласында. Мәскәүдә былтыр Гөлсина апай Батыршинама танышып, Актирмәгә килдем танышырга. Бик яхшы матур коллектив. Бүген юбилей 5 ел бит инде. Шуңа күрә мин махсус кунак булып чыгыш яһайм. Шулай.